Исәмсез балалар, рухи тормыш өлкәсе буенча дәресләребезне дәвам итәбез. Бүген без сезнең белән мәгариф турында сөйләшеп китәчәкбез. Кайчак та булса белем алу дигән сүзнең мәгънәсе турында уйлаганың бармы синең? Кай вакыт бер үк сүзне, төшенчәне еш кабатлау аның мәгънәсенә артык игътибар бирмәүгә китерә. Искә төшерик. Белем алу, дөнья турында белемнәр туплау, мәдәният, ватанның, дөнья цивилизациясының рухи хазинәләре белән танышу процессы ул. Белем алуның өстенлекле урын тотуы. Россия Федерациясында мәгариф турында федераль законның 3-нче маддәсендә безнең илдә белем алуның өстенлекле урын тотуы принцибы тану турында әйтелә. Өстенлек терминның мәгънәсе сүзлекләрдә иң әһәмиятле дип аңлатыла. Белем алуның өстенлеге иң беренче чиратта белем бирүнең асылы, үзе яшәгән җәмгыятьне камилләштерүгә омтылуы, мөстәкыйль, тәнкыйди фикерләүгә сәләтле гражданнар тәрбияләүләргә юнәлгән булуы белән билгеләнә. Берләшкән Милләтләр оешмасы документларының берсендә укучыга нинди белем бирелергә тиешлеге турында сүз алып барыла. Укучыга гомуми мәдәни үсешенә этәргеч булырлык һәм тигез мөмкинлекләр шартларына үзенең сәләтләрен һәм шәхси фикер йөртүен, шулай ук әхлакый һәм социаль җаваплылыгын үстерергә, җәмгыятьтә файдалы кеше булуын җитештерергә ярдәм итәрлек белем бирелергә тиеш. Белем бирүнең сыйфатын яхшырту, ил күләмендә аның бердәй эчтәлектә булуын тәэмин итү өчен урта һәм югары белем бирүнең фәндәге соңгы казанышлар чагылыш тапкан дәүләт стандартлары билгеләнде. Уку йортларын финанслау артты, күп кенә мәктәпләрдә компьютер сыйныфлары ачылды һәм алар интернетка тоташтырылды. Мәгариф өлкәсендә яңа уку йортлары төзелә. Социаль җәмгыять шартларына белем бирүнең, белем алуның әһәмияте арта бара. Мәгариф җәмгыять тормышы белән тыгыз бәйләнештә. Безнең ил алдында торган гаять мөһим бурыч фән һәм техника казанышларына нигезләнгән инновацияле икътисад булдыру. Белем һәм кеше капиталына таянып үскән икътисадны белемгә нигезләнгән икътисад дип атыйлар. Мәгариф тормышка актив йогынты ясый. Ил гражданнарының белем дәрәҗәсе ни кадәр югары булса, аның икътисады һәм мәдәнияте шул кадәр уңышлырак үсеш кичерә. Кешелек җәмгыяте туктасыз үсештә. Сез моны яхшы беләсез. Социаль җәмгыятьнең барлыкка килүе һәм үсеше хәзерге иҗтимагый үсешнең мөһим нәтиҗәләренең берсе булып тора. 20нче гасыр ахыры, 21нче гасыр башында фәнни-техник аларышының моңа кадәр күрелмәгән тизләнеше, төрле дәүләтләр, корпорациялар, фәнни учреждениялар арасында ярыш рухының көндәшлек, конкурентлык кискенләшүе күзәтелде. Кызыклы һәм яхшы түләнә торган вазифа биләргә омтылучы хезмәткәрләр арасында да конкурентлык көчәйде. Бу ярыш бөтен дөньяда киң җәелә бара һәм илебез алдына гаять мөһим конкурентлык сәләтен тәэмин итү бурычын куя. Аны үтәү турыдан-туры мәгариф өлкәсе белән бәйләнгән. Әлеге параграф темасы кагылышы рәвештә конкурентлык сәләтенең үзара бәйләнгән 3 өлешен күрсәтергә мөмкин. Ил, мәгариф, шәхес. Булар үзара нинди бәйләнештә соң? Дәүләтнең төп күрсәтмәләреннән берсе булайрак яңгырый. Илнең конкурентлык сәләтен тәэмин итү, Россиянең сәяси һәм икътисади роле көчәю, халыкның тормышы яхшыру, халыкара конкурентлык шартларда дөрес юнәлеш алу өчен мөһим шарт булып тора. Мәгариф күпчелек очракта югары үсештәге илнең иң төп конкурентлык өстенлеген, аның кеше потенциалы сыйфатын билгели. Бу өстенлек белем бирүнең конкурентлык сәләтенә нигезләнә. Россия Федерациясе президентның федераль җыелышка юлламаларының берсендә Россиягә конкурентлыкка сәләтле белем бирү системасы кирәк. Шулай булмаса, безгә белем бирү системасы заман таләпләренә туры килмәве куркынычлы яный дип әйтелгән иде. Хәзерге дөньяда кадрлар әзерләү дәрәҗәсеннән фән, техника һәм технология үсешеннән калышу мәсьәләсе бөтен кискенлеге белән килеп басты. Глобальләшү хәлендәге дөнья квалификациялы кадрларга кытлык кичерә. Экспертлар бәяләмәләренә караганда, Европада гына да икътисадның барлык тармакларына 700 мең тирәсе белгеч җитми. Россиядә үсеп баручы илләрдә дә шул ук хәл. Алдынгы технологиялар бик төгәл
Алдынгы технологиялар, бик төгәл аппаратуралар, җитештерүнең яңа ысуллары уйлап табылган. Бу яңа буын техникасында кнопкаларга гына басып утырырга тиешле кешеләргә иксә моны башкарырга өйрәнәсе була. Илнең конкурентлык сәләтен ныгытуга этәргеч бирүче төп көч – кеше. Урта мәктәптә укуның мәгълүмати җәмгыять ихтыяҗларына туры килә торган шәхси сыйфатлар формалаша башлый. Шуларның кайберләрен атап китик. Белем алу һәм туктаусыз яңа белем үзләштерү, аны төрле хәлләрдә куллана белү. Карарлар кабул иткәндә һәм аларны үтәгәндә инициатива, мөстәкыйльлек һәм җаваплылык күрсәтү. Ил һәм дөнья мәдәнияте казанышларын үзләштерү, культуралары кеше күмәк хезмәтенә нәтиҗәле катнашуын, аралашуда аңлашу табуын, мөстәкыйль иҗатка, югары сыйфатлы эшкә, граждан хокукларын файдалануга әзерлекле булуын аңлау. Хезмәт базары ихтыяҗларына исәпкә алу. Эшчәнлек барышында һөнәр алыштырганда үзеңнең конкурентлыкка сәләтеңне исбатлый алу. Мәгълүмати җәмгыятьтә кешенең белем дәрәҗәсе белән аның җәмгыятьтә тоткан урыны арасындагы тыгыз бәйләнеш ачыграк чагылыш таба. Шуңа дәлил буларак, тикшеренүчеләр хәзерге вакытта Кушма Штатлардагы сыйныфый бүленеше башлыча белем алуга аермага бәйле дип саныйлар. Бу очракта сүз матди байлык турында гына бармый. Чөнки замана кешесе өчен эшчәнлеккә төп этәргечләр буларак аның үз мөмкинлекләрен тулысынча ачуы, белемгә омтылыш һәм аны гамәлдә куллану теләге беренче урынга чыга. Экспертлар эче даирәдән булган бик күп кешеләрнең акыл хезмәте белән шөгыльләнү өчен шактый вакыт дәвамында укуын раслыйлар. Монда инде сүз акча турында бармый, сүз кешенең абруе хакында бара. Россия Федерациясында гомуми һәм һөнәри белем бирү. Хәзерге вакытта илебездә түбәндәге принциплар гамәлгә актуаль бурыч булып тора. Илнең бөтен гражданнары белән алу мөмкинлегенә ия булырга, аның сыйфаты халыкара һәм илдәге иң яхшы белем бирү өлгеләренә туры килергә тиеш. Бу бурыч гомуми белем бирү өлкәсенә дә, һөнәри белем бирүгә дә бер үк дәрәҗәдә куела. Гомуми белем бирүнең баскычлары: мәктәпкәчә белем бирү, башлангыч гомуми белем бирү, төп гомуми белем бирү, урта гомуми белем бирү. Әлеге белем бирү элементларының бурычы кешенең гомуми культурасын формалаштыру, аның җәмгыятьтәге тормышка һөнәр сайлауга һәм үзләштерү әзерләү. Һөнәри белем бирү укучы тарафыннан билгеле бер даирәдә һөнәри эшчәнлек алып барырга мөмкинлек бирә торган белем, күнекмәләр һәм компетенцияләрне үзләштерүгә юнәлтелгән була. Һөнәри белем бирү баскычлары: урта һөнәри белем бирү, югары һөнәри белем бирү, анда 3 дәрәҗәне аерып чыгаралар: бакалавриат, специалитет һәм магистратура. Югары квалификациялы кадрлар әзерләү. Һөнәри уку йортларында бурычлары укучыларның һөнәри һәм гомуми белем бирү программалары буенча гамәлгә ашырыла. Сез төп мәктәптә белем аласыз. Белем алуда бу чор төп дип хаклы рәвештә аталган. Биредә барлык предметлар буенча фәнни белемнәрнең башлангыч нигезләре бирелә. Шул рәвешле белем алуның киләсе этапларында фундаменталь, иң мөһим нигез белемнәре алыр өчен җирлек булдырыла. Менә шушы белемнәргә нигезләнеп кенә яңалыклар уйлап табу һәм гамәлгә ашыру бик аз вакыт эчендә яңа профессиялар үзләштерү мөмкин була. Төп мәктәптә сез информатиканы үзләштерәсез, интернеттан файдаланырга өйрәнәсез, компьютер сыйныфларында шөгыльләнәсез. Булар барысы да мәгълүмати грамоталар формалашуны мөмкинлек бирә. Аннан башка сез нәтиҗәле эшли дә, үзегезне һәм якыннарыгызны имин, мул тормышта яшәтә дә алмаячаксыз. Төп мәктәпне тамамлау якынлашкан саен киләчәктә белем алу юлларын сайлауда дөрес адым ясауның әһәмиятле арта бара. Сез 11нче сыйныфларыгызда үзегезне күбрәк кызыксындырган яисә һөнәри әзерлек өчен сайланган юнәлеш белән бәйле фәннәрне тирәнтен өйрәнергә керешә аласыз. Сезнең шулай ук урта һөнәри белем бирә һәм төп мәктәпне тамамлаучылар кабул итә торган уку йортына керү мөмкинлегегез бар. Хәзерге заманда белемле кеше дөнья хакиме дигән сүзләр еш яңгырый. Гыйлемнәр даими баетуны, яңартуны таләп итә. Шуңа күрә өзлексез белем алу процессы кешенең бөтен гомере буена сузыла. Россиядә белем бирү системасының атап үтелгән өлкәләре белән бердән өзлексез белем алуның берничә юлы бар. Әйтик, һөнәри квалификацияны күтәрү буенча уку үзәкләре эшли. Буларда дәресләр нигезендә төрле белгечлек алган кешеләрнең һөнәри әзерлеген камилләштерүгә юнәлтелгән. Галимнәр безнең чорда интернет аша читтән торган дистанцион укуны үзлексез белем алудан зур урын тотуын әйтәләр. Яшәгән урынына, яшенә һәм башка факторларга бәйсез рәвештә теләге булган һәркемгә бу ысул төпле белем алуга бердәй мөмкинлекләр тудыра.
Мәгариф темасы буенча теория өлешебез тамам. Практика өлешендә күрешербез.